Моңаршы югалганнар да. Хәзер сөйле. Утрау уйнаткычтагы язма дип күз алдыңа китер. Хәзер бер язма гына әйләнеп тора. Ben Linus орхидея станциясында нәрсә эшләсә дә, бу безне күчерә алган. Ничек күчергән? Вакытта. Ярар инде. Туктамай. Шарлотта. Орхидеяга кире кайтырга кирәк. Анда бу башланды, бәлки шунда бетәр. Бу алар киткән өчен. Аларны кире кайтара алсам, бу бетәр дип уйлыйм. Кемне кайтарырга? Джек, Сун, Сәйид, Хьюго, Кейт. Аның кире кайтуын теләмисеңме? Әйдә әкрен генә төшерәбез. Алай кызык түгел бит. О-оу. Джон, тоттун шайтан алгыры. Җибәрә аласың дип уйлыйм. Юк. Юк, юк, юк. Джеймс, тукта. Әйдә, ярдәм ит. Джеймс, тукта. Без аңа булыша алмыйбыз. Джон кая гына эләксә дә, ул юк. Ә без хәзер куе төзегәнче вакытка эләктек. Мин бик күптән дияр идем. Нәрсә дисең? Джеймс, ишетәсеңме? Берәр кем ишетәме? Бу тагы нәрсә? Бу юлы башкача. Бу күбрәк җир тетрәүгә охшаган. Лок, Джеймс, көт. шәп. Башым бүтән авыртмый. Әйе, минем дә. Һәм борыннан кан килми. Минемчә, туктады шикелле. Джонның килеп чыкты кебек. Хәзер нәрсә? Хәзер аның кайтканын көтәрбез. Күпме вакыт? Күпме кирәк булачак? 3 елдан соң. Бисезме? Мин 10 минутка киттем, һәм син ниши башладың? Ярар инде, Фил. Рози безгә кекслар китерде генә. Аңа рәхмәт әйтсәң яхшырак. Әйе. Ул монда булырга тиеш түгел, Джерри. Без кизү торабыз. Әй, борчылма, Фил. Нәрсә булсын инде? Акаюлар читлекләреннән ничек чыгарга икән аңларлармы?